Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген август айының соңгы җомгасында сезнең белән туры эфирдә мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Күз алдында үзгәреп баручы тормыш безне тагын нинди яңалыклары һәм ачышлары белән шаккатырыр икәнен беребез дә белми. Әле кичә генә әкият булып саналган нәрсәләрне без бүген тормышта берни булмагандай кулланып ятабыз. Бүгенге кунагыбызның һөнәрен остеопатиядә әле кайчан гына рәсми медицина нигезсез, тәҗрибәләрсез расланмаган дип кире кагатырган иде. Бүген исә даруларсыз гына дәвалауның бу усулы дөньяда гына түгел, безнең илдә дә танылу алды. Куллары белән башкаларны куандыручы остеопат бүген безнең кунагыбыз. Булат Хаким улы Әхмәтов 1988 елның 15 августында Казан шәһәрендә туган. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт медицина университетының дәвалау факультетына укырга керә. Ординатурадан соң 10 елдан артык Казандагы вертро-неврология үзәгендә эшли. Умыртка баганасы, нерв системасы, аяк, кул, муен һәм арка сызлаулары белән интегүче авыруларны дәвалау өлкәсендә зур тәҗрибә туплаган. Медицина фәннәре кандидаты. Казандагы һәм Санкт-Петербургтагы медицина университетларында укыта. Хатыны Алия белән бер ул үстерәләр. Хайырлы көн, Булат әфәнде. Хайырлы көн, Миңназым абый, хайырлы көн, кадерле тамашачылар. Кеше үзенең иң зур байлыгын югалткач кына аңлый. Бу сәламәтлек турында сүз бара инде, әйме. Менә сезгә килеп тертелгән кешеләр дип әйтәбез инде, азак кышыкта, әйме. Нинди мақсат белән киләләр, кемнәр киләләр, һәм бу остеопатия нәрсә дигән сүз. Менә шул турыда бүгенге тамашачыларга кыскача аңлатып китсәгез иде. Әйдәгез, остеопатия аңлатмасын әйтеп китәм башта. Остеопатия бүгенге көнгә ул официаль медицинаның бер юнәлеше. Остеопат кешене кул белән дәвалый. Даруларсыз гына. Даруларсыз. Остеопат дәвалаган вакытта бер кулыннан башка бер нәрсә кулланмый. Өченчедән, остеопатия анатомия һәм физиология фәнни белемнәрне күз алдына тотып кешеләрне дәвалый. Остеопат функциональ үзгәрешләр белән шөгыльләнә. Нәрсә ул функциональ үзгәрешләр? Ул тәндә, мәсәлән, шир башлана икән, һәм аны кире әгәр дә кайтарып була икән, менә шул үзгәреш функциональ үзгәреш дип атала. Димәк, остеопат куллары белән шул тәндәге функциональ үзгәрешләрне дәвалый торган специалист. Килеп җибәрүчеме? Әйе. Менә куллар белән дип әйткән тамашачыларыбызның күбесенең күңелендә теге Алан Чумак, Кашпировский, үзебезнең татардагы Наил Хаким, Фарис Галлям шикелле, менә хәзер сезне дәвалыйбыз, менә хәзер сезгә бир төшә, менә хәзер сезгә йөрәгегез яңара дип, андый заманнарда булды. 90-нчы елларда сез аны хәтерләмисез, яшь кешеләр име? Без хәтерлибез. Кешеләр телевизор каршына утырып дәваланалар иде. Ни хикмәт, дәваланучылар да бар иде. Менә бу нәрсә белән бәйле? Бу сезнең остеопатия белән берәр төрле бәйлелеге бармы? Менә бу экстрасенс дип әйтәбез инде, әйме? Энергетика кыры дип кулланучылар менә сезгә, чөнки кешедә менә мондай әйбердә берәр төрле алдыга кырылган нәрсә түгел микән дигән сорау тууырга мөмкин. Остеопатия. Безнең шул кешеләр белән бер генә охшаш җебез бар, ул популярность. Алар да заманда популяр иде, бездә һәр бик популяр. Башка безнең охшаш әйберләр юк. Остеопат кулларны кешегә куеп дәвалый. Тәнгә куеп. Әйе, бу беренчедән. Икенчедән, остеопат ул медицина һөнәре, официаль медицина һөнәре. Шулай неврология, кардиология, онкология шикелле. Һәм остеопат шул белемнәрне кулланып, кешенең тәнендәге дәваларны куллар белән дәвалый һәм аларга табиб киңәшләре бирә. Менә шунарда аерма, чөнки без бүген көнгә медицина һөнәренең бер тармагы һәм көчле тармагы, кешеләргә булыша торган тармак. Һәм медицина белеме булырга тиеш дип аңладым инде мин. Теләсә кем шарлатан түгел, мин чыктым да менә медицина дәвалыйм дибеме? Яки анда массаж мәсәлән, массажда бер төрле кеше ясарга мөмкин. Димәк, массаж белән дә сезнең ул дәрәҗәдәге нигез юк, әйме? Менә бу сез дөрес сүз әйтеп киттегез. Иң мөһиме, безнең Россиядә остеопат табиб кешенә булырга мөмкин. Димәк, аның югары медицина белеме булырга тиеш. Остеопатия белән массажны чагыштыру ул бөтенләй дөрес түгел. Чөнки остеопат массаж белән шөгыльләнә урта белем медицина белеме булган кешеләр, ә остеопат була югары медицина белеме булган кешеләр. Менә шулай да сезгә сирәк һөнәр дип әйттегез, әйме? Әйттек, соңгы вакытта кирип барсагыз тормышыбызга.
Kimler киләләр? Менә бу табиптан үзенә дәвалау ала алмаган яки табипка барсаң да бер файдасы булмас дип күңеле төшкән кешеләр киләләрме? Әллә берәр могҗиза әлегә дә баягы менә шул чумаклардан ни алырга өйрәнгән кешеләр менә могҗизалы безгә берәр нәрсә булышыр дип киләләр. Нинди кешеләр киләләр сез авырулар? Сез санап киткән бөтен кешеләр килә. Иң күбе килә кешеләр ярдәм сорап чирләрен терелтергә, булышырга дип. Күбесенчә авыртулар, бил авыртулары, муен авыртулары, арка авыртулары, буын авыртулары. Аннары киләләр баш авыртулары буенча. Аннары килә умыртка баганасы авыртулары, грыжалар белән булышыгыз дип төрле травмалардан соң киләләр бик күп. Аннары бик күп ата-аналар балаларын алып киләләр, кечкенә балаларын, яшь үсмерләрне. Безгә килә торган пациентларның категориялары бик зур. Без остеопат бала туып беренче көннән алып, кешенең соңгы көненә кадәр кешеләрне без кабул итәбез. Яшь шиге юк, име? Юк, яшьнең шиге юк. Ничек үзеңә тиешле остеопатны табырга? Чөнки әлегә дә баягы беренчедән кешеләрнең куркуы бар. Без алдакчыларга эләкмәбез микән дип, икенчедән кайберәүләр бик аз акча сорыйлар. Теге базардагы шикелле, теге арзанлы товар куркыткан шикеллеме? Кайберәүләр киресенчә кыйммәт сорыйлар, име? Менә монда нинди критериялар буенча үзеңә остеопат табырга? Алайса мин җан ачуыннан башлап җибәрәм остеопат турысында. Бүгенге көндә остеопатия официаль медицинада, ләкин шулай ук бүгенге көндә псевдоостеопатлар, ялган остеопатлар бик күп. Менә ничек аерырга псевдоостеопат белән чын остеопатны? Беренчедән әйтеп киткәнемчә, остеопат Рәсәйдә ул табиб кеше. Сорагыз, бармы югары белеме? Беренчедән, икенчедән остеопатның булырга тиеш яки 3,5 ярым сәгать укылган 4 еллык уку документы яки аның булырга тиеш аккредитация буенча сертификаты. Шунысы. Аннары чын остеопатлар күбесе теркәлгән Россия остеопатия ассоциациясына. Бу нәрсә? Бу бик зур плюс, чөнки кешеләр шул официаль сайтка карап карыялар. Мәсәлән, мин шәһәрдә яшим, Булат Әхмәтов шул ассоциациядә бармы икәнлеген. Бу бик җайлы һәм файдалы кешеләргә. Һәм соңгысы бу остеопат турында язмаларын карап була, күп кешеләргә йөри, аның нәрсә турында язалар, нәрсә турында аны сөйлиләр. Менә шул 5 ай берне үтәргә кирәк. Шуннан сайлап алырга була инде шундай дигәнсеңме? Шунда кеше ялгышмаячак. Чөнки әйтеп китәм, псевдоостеопатлар шулай бүгенге көнгә дә күп bizлар белән көрәшәбез, ләкин алар барыр күп әле. Хуш, таптык үзебезгә тиешле остеопатны, име? Ничә сеанста кешене аякка бастырып безне ярдәм итеп була менә бу авыртуы белән килгән кешене. Чөнки мин сезгә белән сөйләшүгә әзерләнгәндә бер танылган остеопатның мондый сүзләрен укырга туры килде. Әгәр дә сезне 2-3 тапкырдан да күбрәк килергә мәҗбүр итә башлыйлар икән, 5-10 сез аннан китегез инде дигән. Чөнки бу акча эшләүгә корылган һәм сез 1-2 мәртәбә килгәннән соң ярдәм итә алмыйлар икән, димәк сезнең авыртуыгыз монда гына ярдәм итә торган түгел дип әйткән. Сез моңа килешәсезме? Бу бик дөрес сүзләр. Бу остеопатның сүзләрен хуплыйм мин. Дөрестән остеопат бер сеанстан алып 3 сеанска кадәр әгәр дә зур файда тирмәсә, шул проблеманы алып куймаса яки 50%-тан күбрәк булышмаса, уйланырга тиеш остеопат. Остеопат башта уйлана, бу минем пациент түгел, диагноз дөрес түгел икәнлеген яки консилиум җам яки медицина бу алмалары. Һәм әгәр дә пациент уйларга тиеш, әгәр дә остеопат аны әйтә икән, син әйдә менә 3, 5, 7, 10 тапкыр йөрәме сеанслар буенча. Димәк бу остеопат дөрес остеопат түгел. Бер сеанс эчендә остеопат нәтиҗә булырга, яхшы нәтиҗә булырга тиеш дөрестән. Ләкин медицина барысы да индивидуаль, кеше бит робот түгел. Бар шундый чирләр куя. Дөрестән остеопат алдан килә дә әйтеп куя. Менә мәсәлән, сезнең шундый чирегез, мин 3 тапкырсында алыйм. Әгәр дә файдасы тия икән, сез йөрисез менә шуның кадәр шундый арада. Димәк, индивидуаль подход булырга тиеш. Кул белән дәвалый дип әйттек, име? Кул димәк, сезнең кулыгызның сиземлеге кеше дигән сүз инде, рентген аппараты кулланмыйсыз дип беләм мин сезнең, име? МРТ кирәкме сезгә барганда, име? Сез үзегез диагноз куясыз. Дөресме? Безнең инструмент иң мөһиме ул кул. Кешенең алтын куллары ул дөрестән дә иң сизгер. Һәм билгеле бүгенге көнгә кул иң сизгер әгъза ул тәндә. Бу беренчедән, икенчедән остеопат дәвалау вакытында кулланмый рентген яки берәр нәрсә. Ләкин остеопат әгәр дә диагностика вакытында аңласа, менә сөякнең берәр нәрсә зарар килгәнлеген яки кан тамырлары берәр нәрсә килгәнен, ул сеансны дәваламаячак, ул сеанста җибәрәчәк башка специалистларга һәм башка обследованиеларга. Шул өлкәгә караган кеше. Монсын белергә кирәк. Болай остеопат сеанс
вакытында кулларын куллана, төрле техникалар куллана, кешене баштан алып аякка кадәр калый. Бу холистик медицина дип атала. Димәк, кеше әгәр дә тез авырту белән килсә дә, остеопат аны баштан алып, табанына кадәр карап чыга, чөнки проблема тездә генә булырга мөмкин түгел, башка җирдә булырга мөмкин. Һәм башы авыртканчыракта аягы да сәбәпче булган мөмкин. Кеше тәндә барысы да бәйле. Бу бик мөһим, моны онытмаска һәм аңларга тиеш табиблар да һәм безгә килгән кешеләр дә. Менә тагын әзрәк төпченебрәк сорау бирим әле. Менә бу сез әйткән авыруларның барысында традицион медицина дәвалый дип барабыз инде без, әйме? Таблеткалар белән, физиотерапия белән, фәлән белән. Менә сез аны кул белән дәвалауга альтернатив итеп куясыз, әйме? Моны ничек аңларга? Бу медицинага каршы бармыймы? Бу медицинаның дәвамымы? Ничек медицина дарулар белән күбрәк мавыга, мәсәлән, хәзер яшерен батырын түгел, берәр төрле табибка барсаң, ул сиңа менә моның кадәр дару исем билге бирәчәк һәм ул кайдан барып алга икәнлеген дә әйтергә мөмкин әле. Менә шу җирдән барга дип. Яшерен батырын түгел, медицинага бизнеста әзрәк кенә үзенең кулларын тыга башлады. Гомумән бу барысы да медицина. Альтернатив медицина, остеопатия бу барысы да медицина. Ләкин аның төрле чаралары гына бар. Нәрсә аңлар кирәк? Беренчедән, остеопатия шөгыльләнә функциональ үзгәрешләр белән. Димәк, нәрсә бөтен авыру, бу бит мәсәлән артрозда, грыжда, инсультта ул бер көндә бер минуттан килеп чыкмый. Бу еллар, дистәләгән еллар буе җылган авырулар. Ул башта функцияның үзгәреше. Мәсәлән, кеше егылды, билләре тайпылды, мускуллар кыскарды, бу функция үзгәрә. Менә бу вакытта остеопат бик яхшы йогынты ясый. Ул 1-2 сеанстан кешене бөтенләй дәвалый. Башында шул вакытта Менә шул яңа булган чорда гына. Качан кеше еллар буе, дистәләгән еллар буе бер нәрсә үзе белән эшләми. Димәк, функция үзгәреше, структура үзгәрешенә әйләнә дә, аннары без күрәбез артрозлар, грыжлар, инсультлар, йөрәк авырулары. Менә шул чакта остеопатия бик файдалы. Менә качан шир функциядан структура үзгәрешенә башлана икән, сөяк сынды мәсәлән дә шул йөрәк авыртулары, кан сугулары башка. Менә шунда инде официаль медицинаның альтернатив медицинасы кушыла. Качан операция, качан дарулар һәм буларны бөтенсен бергә кушып кына миксовать итеп кенә кешегә дөрестән дә ярдәм итеп була, яхшы иттереп. Әнә бу социаль челтәрләрдә соңгы вакытта таралган безнең бит нихәя барыбызда интернет барлыкка килгәннән соң барыбызда табибка әйләнеп беттек, фәлән җир авырса, фәлән нәрсә дару эчәргә кирәк. Телевидение без аңа ярдәм итәбез үзебезчә, менә дару кабырга икәнлеген. Менә бу сезнең остеопатия өлкәсендә дә мин кай вакытта тап булам. Баш авыртуын ничек алырга, монда басырга, тегендә басырга, әйме, күрсәтәләр тегендә фәлән авыртуларны ничек алырга икәнлеген. Менә мондый киңәшләргә колак салырга ярыймы? Ширләр турында, диагнозлар турында иң дөрес юл ул үзеңә диагноз шир ясамау һәм кую түгел, ул специалистка бару. Бу беренчедән. Икенчедән, ничек кенә күп белсәң дә. Ничек кенә нигә син акыллы булсаң да, ничек кенә син интернет укымасаң да, чөнки табиб кына дөрес диагноз куя ала. Менә шуны аңларга кирәк бөтен кешегә. Икенчедән, баш авыртуларына килгәндә, баш авыртуын белән шөгыльләнә цефалголог дигән специалистлар. Мин үзем Мәскәүгә шунарга укып кайттым. Безнең баш авыртуның 200 төрле сәбәбе бар. 200 төрле сәбәбе. Күзән китерегез. Ничек гади кеше интернетка кирип, менә шул 200 төрле сәбәптән берсен таба ала. Үзенекен таба ала. Бу шунсы һәм шуңа күрә дөрес специалистка барып кына башта диагноз аңларга кирәк. Аннары шул специалист әйтергә тиеш, менә мин синдә алыйм, яки син барасың остеопатка, яки син барасың терапевтка. Чөнки баш авыртуына килгәндә, бар баш авыртуының шундый куркыныч булган сәбәпләре, бар дөрестән дә тормышка, яшәүгә куркыныч яный торган диагнозлар, шуны аңларга кирәк. Шаярга ярамый. Димәк, үзеңне дәвалау дөрес эш түгел. Дөрес эш түгел. Тәнеңне тыңлый белү дөрес, информация туплау дөрес, ләкин үзеңне дәвалау ул специалист белән шөгыльләнергә тиешле. Әйе, дөрес. Менә бу остеопат дип әйттек без, әйме? Сезгә бер мәртәбә килгән кешеләр яңадан кабат кайталармы, әллә шул ук кешеләр киләләрме сезгә яңадан? Бик күп кеше кире кабат кайта. Иң яхшы тенденция нинди? Сен кеше килде, сен аны терелттең, дәваладың, киңәшләр бирдең, ул терелде, киңәшләрне авыртусын алдык, ул киңәшләрне үти, ул сиңа килә, мәсәлән, елга бер яки 5 елдан тамыр күренеп китә, табибым рәхмәт, мин киңәшләрне үтим, мин аны техосмотр, техобслуживание дип атыйм. Менә бу безнең иң яхшы пациентлар, иң яраткан. Тыңлаучан. Әйе, икенче пациентлар группасы иң яшәши торган, ул син кешене дәвалап җибәрәсең, киңәшләр бирәсең, ул сиңа рәхмәт
рәхмәтләр әйтеп килә, икенче тапкыр килә, терелгән, мин барысына үтим ди, ләкин бер 3-4 айдан ярты елдан таң кабатсан килә, шул ук бер чир белән, шул ук бер симптомнар белән, шул ук бер җәфалары белән күп кеше үз өстендә эшләргә теләми. Менә бу иң зур проблема. Сез бит әле невролог та, шуның өстенә әйме, сепат кына түгел. Менә мондый бөтен авырулар да нервадан дигән сүз бар бит түгелме? Әлбәттә, шундый заманда яшибез, стресс, яшәү ритмы бик көчлеме? Менә сез кыска гына әйтеп әйткәндә, ничек сакланырга менә мондый чирләрнең башыннан тәэсир итә торган нерв авыруларын? Монда дөрес сүз дә бар, дөрес сүз дә. Чөнки дөрестән дә безнең бөтен бер безнең баш мияннан тора һәм безнең эмоциялардан, психикадан тора. Ничек сакланырга? Безнең бар шундый гади ЗОЖ, здоровый образ жизни дип атала, шундый киңәшләр. Беренчедән, бу стресс өстендә эшләү. Һәрбер кешенең булырга тиеш үз яраткан шөгыльләре. Әгәр син эшең авыр икән, син кычкырасың икән, көнтөне шундый эш икән, син булырга тиеш яраткан һөнәрең. Син шунда киләсең, спортмы ул, әгәр дә кул белән нәрсәдер эшләүме, мәсәлән, медитациямы, менә бу булыша. Икенчедән, хәрәкәт кирәк. Хәрәкәт дөрестән дә булыша. Бүгенге көнгә ул избатланган хәрәкәт булыша стрессны аларга. Аннары махсус специалистлар бар безнең, психотерапевтлар, психологлар, алар шул стрессны аларга мөмкин. Аннары үз яраткан эшең белән шөгыльләнү иң дөресе инде. Әгәр дә син шул юлга баскансың икән, бу иң зур бәхет. Һәм аннары бар инде безнең фармакология, медикаментозный ярдәмдә ул да бик булыша, әгәр дә кеше бик каты стресска киткән икән. Ләкин бөтенләй берне психика гына сылтау ансы дөрес түгел. Бар әле безнең туклану, метаболизм дигән әйбер, аннары бар генетика да әйберләр, аларны да читкә алып кую дөрес түгел. Кызганга каршы сезнең тапшыруыбыз гына якынлашты. Хәзер маршрут процедураларына күчәбез. Менә сез әйттегез, һөнәр кешенең үзенең мавыгы булырга тиеш дип әйттегез. Үзегезнең мавыгыгыз бармы? Минем хоббиларым йөзү, чаңгы һәм хәрәкәткә бәйләнгән барысы. Хәрәкәттә бәрәкәт. Төп сыйфатыгыз үзегезнең? Көләчсезлек. Җитешсезлегегез, кимчелегегез? Ялкаулык. Бөтен кешедә бар, миндә дә бар һәм Сездә шулай дип әйтсәгез инде. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Үз юлымнан бару, менә үз һөнәремне табу. Яраткан ризыгыз. Табиб буларак. Эш пешмәк. Барыр пешмәк. Эш пешмәк. Эш пешмәк ашым да нар хәрәкәтләнә. Акыллы эшлисез. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Гаделсезлек. Тагын нинди сыйфатка ия булырга теләр идегез үзегез? Шулар өстенә менә. Сыйфат. Тагын да күбрәк тырышлык сыйфаты теләрем, чөнки башка телләрне өйрәнәсе килә. Менә шунда вакыт җитми. Минемчә, әгәр дә күбрәк тагын тырышлык ихтияр кеше булса, шул сыйфатларым да булыр иде. Табибларга гына бирә торган авыр соравым бар. Сез ничек үләргә теләр идегез? Елмаеп. Рәхмәт. Һәрвакыт шулай көләчсезле булыгыз, үзегезнең авыруларыгызны әле кул белән генә түгел, елмаюыгыз белән, ачык күңел белән дә дуаларга язсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Дөньяда ике төрле кешеләр бар. Ярдәмгә мохтаҗлар һәм ярдәм итә алучылар. Бүгенге кунагыбыз танылган табиб Булат Әхмәтов кебек кешеләргә ярдәм итүдән ям һәм тәм табып яшәүчеләрдән булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.